Луиза, рахмет тапшыруыбызны башлыйк. Бүтін дүния аралашу күнінде үйден шықмай ғына онлайн аралашуыбызны дәвам итәбез. Саулармысыз? Ассаламу алейкум, хөрмәтләребез. Бу үз изоляция күпләрне интернет белән дуслашырга, үзеңдә яңа һөнәрләр ашарга, үзгәрешләрне кабул итә белергә өйрәтте. Кунакларыбыз да үз изоляцияда, шуңа алар белән элемтә интернет аша булыр. Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймуллина нәни кызларыбызны принцесса көне белән котлар. Якташ геройларыбызны онытмыйк. Әлеге урамнар буйлап атлаганда, аларның батырлыгы турында тагын бер кат уйланыйк. Җиңү көне якынлаша. Якташ каһарманнарыбызның исемен йөртүче урамнар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Экспозиция берничә зонага бүленгән, бу инде фотозона өлеше, ул шушы чордагы тыл заманасын яктырта. Гөлинә Шаймуллина Бөек Ватан сугышы мемориаль музеена онлайн экскурсияга чакыра. Ничеганда хәлләр, нихәл синезен, ничеганда Мәскәү. Чит илләрдә һәм Россиянең башка шәһәрләрендә яшәүче якташларыбыз белән элемтәне югалтмыйбыз. Мәскәүдә яшәүче шагыйрь, журналист Эльнар Байназаров белән Гөлчәчәк Шәйхетдинова аралашты. Испания COVID-19-дан зыян күрүче ил булып саналса да, Испанияга керүче Лагресиос утравында бу вирустан бер авырушы да теркәлмәгән. Моңа ничек ирешә алганнар соң, дөньяның соңгы яңалыкларын җиткерүче махсус сәхифәдән белербез. Грузияның көрән аюлары белән дә танышырбыз. Атлантик океандагы Канар утраулары төркеменә керүче Лагресиос утравында таҗлы вирус йоктыруның бер генә очрагы да теркәлмәгән икән. Испания COVID-19-дан нык зыян күрүче илләр исемлегендә торган тәкъдирдә бу бик сәер күренеш. Гадәттән тыш хәл игълан иткәч үк кешеләр иләреннән чыгып йөрмәде. Шуңа күрә дә вирус безгә килеп җитмәде. Без шулай ук утрауга керү сәгатьләрен дә кыскарттык. Кирәкмәгәнгә урамда йөрүләрендә тыйган идек, ди мэрия хезмәткәре. 700 кеше яши торган утрауга туристлар килүдән туктагач, анык икътисады шактый гына зыян кичергән. Биредә таҗлы вирус инфекциясе булмаганга күрә, утрау халкы хөкүмәттән карарны үзгәртүен сорый. Retomar la actividad con normalidad, ya sean... Безнең элекке тормышка кайтасы килә. Фатир, велосипедларны арендага алырга, ресторанга барырга телибез. Тышкы факторларга бәйле икәнен дә аңлыйбыз, ди кибет хезмәткәре. Грузия территориясендә көрән аюлар югалып баручы төр булып санала икән. Илдә бу хайваннарны аулау һәм аларны тоту рәсми рәвештә тыелган. Шуңа да карамастан күп кенә аюлар браконьерлар тозагына яки күңел ачу биналарына элеккәләп тора икән. Сосо Джихуришвили һөнәре белән актер булса да, күп кенә көрән аюларны коткаруга ирешкән кеше. Минем бернинди тәҗрибәм дә юк иде. 2010 елда миңа очраклы гына бер аю баласы килеп эләкте. Грузиядә мондый аюларны махсус тапшырыр урын тапмагач, үзем үстерергә булдым. Безнең илдә бу бик күптәнге мәсьәлә. Аюларны бик кысан читләрдә асрыйлар. Бер аюны коткарып калу Сосога 2010 елда урманда керән аюлар өчен приют ачарга тәргеш бирә. Хәзер инде биредә 15 аю яши. Монда эләккән хайваннарның язмышлары катлаулы. Мәсәлән, балу кушаматлы аю баласы бирегә бик кечкенә килеш эләкте. Юнсыз, үзлегеннән ашый да алмый, авырлыгы нибары 800 грамм иде. Баштагы мәлләрдә зонд аша ашаттык, хәзер инде аңа 10 яшь, авырлыгы 400 килограмм. Приюттагы аюлар кыргый шартларда яшәргә җайлашмаганга күрә, Сосо аларның ашау рационын читлектә тоту шартларында төгәл үтәргә тырыша. Төркия, Австрия, Австралия, Финляндия бу илләрдә яшәүче иҗади милләттәшләребезне нәрсә берләштерде? Бу юлы бик шагыйребез Габдулла Тукай иҗаты киләсе видеоязмада кешесе дә, олысы да сәләтләрен Тукай шигырьләре аша җиткерер. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул. Кешеләргә сиреңне сөйләмәс бул. Эшеңдә нәрсә яңганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең егыла, үзең көл. Габдулла Тукай киңәш шигыре. Бу көннәрдә бөтен дөнья бөек шагыйребез Габдулла Тукайыбызның шигырьләрен искә төшерде. Төрле флешмобларда катнашты. Шулай ук Татарстан яшьләре иҗтимагый хәрәкәте социаль челтәрләрнең берсендә Габдулла Тукайның үз битендә барлыкка китерде.
Аккаунтта берничә фото урнаштырылган иде. Һәр фото астында Габдулла Тукай шигырьләреннән өзекләр бирелгән. Тукайыбызны туган көне белән киләчәктә бик күп илләр сәхнәсен яулаучы Зөбәйдә Гәрәева да котлады. Хөрмәтле тамашачылар, Габдулла Тукай туган көнне Камал исемендәге балалар театрына килүегез өчен тирән ихтирам белдерәбез. Үз изоляция спектакле күңелләрегезгә хуш килүен телибез. Эй, сабыйлар, эшләгесез. Йомыкыдас нәрсә, эш агач һәр вакытта бик юмарт китерер. Эй, сабыйлар, эшләгесез. Йомыкыдас нәрсә, эш агач һәр вакытта бик юмарт китерер. Эй, туган көнең белән. Туган көнең белән. Туган көнең белән. Туган көнең белән. Социаль челтәрләрдә бик күпләр Габдулла Тукайны укыйбыз дигән марафонга кушылды. Төркиядә яшәүче татар кызы Айгөл Гали да флешмобка кушылды. Ул Истанбул балконыннан туган тел җырын яңгыратты. Үз-үзеңне изоляциялау вакыты булуына карамастан дөньяның төрле почмакларында яшәүче музыкантлар берләшеп Габдулла Тукайның туган тел җырын башкарды. Кырымнан Әнвәр Измайлов, Финляндиядан Денис Бәдретдин, Динә Ясмин, Австриyadan Айгөл, Зөлфия Вәлиева, Австралиядан алар башкаруында туган тел җыры. Сез дә кушыла аласыз. Италиядәге Де Филиппо Марионетта театры хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова белән элемтәгә чыкты. Театр труппасы белән Гөлчәчәк мәркәзебез Казанда узучы театраль фестивальләренең берсендә танышкан булган. Hello, Russian friends. Ciao, доброе утро. Доброе утро. Yeah. Италиядан Де Филиппо Марионетта театры, ягъни Ремо белән Рода, Казанга Шымбай фестка килгән иде. Башта фестивальдәге чыгышларын искә төшереп китик әле. The situation in Italy is very difficult because everybody stays in the house in the north of Italy. Италиядә хәл авыр. Италиянең төньягында күп кеше үлде. Хәбәрләр бик күңелсез. Күпләр хастаханәдә. Бөтен кеше өйдә. Кеше эшкә йөрми, яисә өйдә утырып эшли. Мәктәпләр, университетлар ябык. Yeah. But we are lucky because we stay in a little town in the center of Italy. Без Италиянең үзәгендәге бер кечкенә шәһәрдә яшибез. Коронавирусның бер генә очрагы булды монда. Ул кеше инде дәваланды. Без дә өйдә. Әмма безгә бәхет елмайды. Остаханәбез бик якында. Без яңа шоуга әзерләнәбез. Work in our show, the new show. Менә бер яңа курчакны күрсәтәбез. Рота бу. Proto
is the new puppet for hello for a new show, and this is our Менә workshop безнең остахана. with the puppet where we work, and then more puppet, and this is the mirror. We practice in Yeah. front. And over there in the corner, Ә менә монда пешмакта шунбай фест сертификатлары. Ә бу балалардан торган жюри белән фотография. and the beautiful picture with the jury, the children jury. Шунбай фестны итальяннар үзләре дә җылы хатирә итеп искә ала. Без дә аларның театрын оныта алмас булдык. We hope in Russia you are well. Yes, we hope the situation is not so bad Yeah. and that you have it under control and everyone is calm and creative. Россиядә дә хәл яхшы якка үзгәрсен, авыручылар терелсен, бөтен дөньяда да хәл яхшырса иде. Кысып кочаклыйбыз сезне. Без Россияны яратабыз һәм сезгә тагын килербез. We love Russia, and Yeah. we hope we can travel again in Russia soon. Да. Good luck. Good luck. Доброе Доброе утро. утро. Спасибо. Спасибо. Италиядагы дусларыбызга да бүтүн дүйнөдөгү хәлләр җайланып, театрлар ачылып, исәнмин спектакльләр уйный башлауын теләп калабыз. Австрия, Болгария, Бөекбритания, Германия, Норвегия, Чехия. Европа илләрендә дә дәһшәтле сугыш елларын хәтерләтүче һәйкәлләр бар. Бу исемлектәге совет солдатына һәйкәл куелган илләр саналган. Шикләр ябык булуына карамастан без 2 минут эчендә шул илләрне әйләнербез. Фашизмнан азат ителгән Европа илләрендә дә совет солдатларына рәхмәт йөзеннән мәхәббәт һәйкәлләр куелган. Европа буенча хәрби мемориалларның саны 4 меңнән артып китә. Аларда Кызыл армиянең 2 миллион ярым солдаты һәм офицеры күмелгән. Австриядә совет гаскәрләренә һәйкәл 1945 елның августында куела. Ул Вена шәһәренең Шварценберг плац мәйданында урнашкан. 12 метрлы солдат сыны. Хәрбинең күкрәгендә шпагин пулеметы, бер кулында җиңү байрагы, икенчесендә алтын калкан. Болгариядә совет гаскәрләре батырлыгына багышланган 400-гә якын һәйкәл бар. Шуларның иң танылганы Алёша дип йөртелә. Ул 1957 елда Бунаджи колкулыгында ачыла. Әлеге һәйкәлнең прототипы Сибир егете Алексей Скурлатов. Ул сугыш вакытында әлеге шәһәрдә хәрби элемтәче булып хезмәт итә. Шунда яшәүчеләрнең берсе аның рәсемен ясап калдыра. Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларга багышланган һәйкәл Бөекбританияда да бар. Ул 1999 елда хәрби музей паркы территориясендә ачыла. 3 метрлы композициядә кулына кыңгырау тотып, башын иеп басып торучы хатын-кыз сурәтләнгән. Совет хәрбиләренә рәхмәт йөзеннән куелган һәйкәл Норвегиядә да бар. Ул 1947 елны Осло шәһәрендә куела. Бу соры граниттан ясалган 4 кырлы стелла. Каршында совет солдатының барельефы куелган һәм Норвегия сезгә рәхмәтле дип язылган. Чехиядә совет солдатларына куелган һәйкәл Прага шәһәренең зиратында урнашкан. Композиция 2 совет солдаты фигурасыннан гыйбарәт. Аларның берсе җәйге, икенчесе кышкы киемнән. Плитәнең өстендә урак һәм чүкеч төшерелгән 5 кырлы йолдыз куелган. Мөэмин мөселманнар Рамазан аен көтеп ала. Суның, ризыкның тәмен белә башлыйсың. Аллаһның рәхмәте орта торган көннәрне дә бушка, файдасызга уздырырга теләмисең диләр. Бу сүзләргә җырчы Салат Миннеханов та кушыла. Хозур ТВ тәкъдим иткән сәхифәдә ул Рамазан аена карата уй фикерләрен җиткерер. Рамазан айына инде минем менә окружение, ул инде әкрен-әкрен генә берсе ураза тота башлады, икенчесе тота башлады. Һәм инде теге алар белән теге аралашкан вакытта мин уразада теге аларга карап ничектер әйтәм, минем дә ураза тотасы килә дип инде. Һәм шулай икенче елны да менә уразага керәбез дип инде әйтәм, минем дә менә уразага керәсем килә, менә шулай әкрен мин дә кереп киттем. Һәм инде шуннан башлап инде менә һәр ел Аллаһка шөкер ураза тотабыз инде. Әйтәләр бит инде уразага ничектер киләләр, теге намазга да ничектер теге ниндидер теге нәрсәдер булгач киләләр диләр.
кишилер бит инде. Юк, мен ураза вакытында үзем йөрдем. Әле ул вакытта иң беренче ураза минем Казанда тоттым мен бит. Һәм ул Борнай мәчетенә йөридем. Ул әле Борнай мәчетендә тулысынча Коръәнне укылар, андан да гел шундый озак булды инде. Иң беренче минем теге таравихлар нәкъ шунда булды. Һәм мин анда бер үзем бар йөрдем. Бер үзем булдым. Һәм инде төрле мәчетләргә, ифтарларга йөридем инде. Вот, икенче елны инде ничектер теге компания белән егетләр белән томында тегендә уже чакыра башладылар. Белделәр дә инде Салават уразатта икән, Салаватайда ифтарга, ифтар ашына кунакка йөрдек инде. Ул мен инде теге без уразаны көтеп алабыз. Чөнки анда гел ничектер теге гел рәхәт инде, миңа калса рәхәт, біз аны шундай көтеп алабыз һәм ураза беткәндә ничектер җылысылар килә. Менә шундый хис тоям инде. Әкрен килгән кеше инде таравих бәлки авыррак булырдыр. Беренче ел бай ураза гына тотсын бит. Икенче ел инде таравихларга да йөри башлый инде. Бу инде ураза табыз инде без тулысынча бирелеп инде таравихларында кайдадыр теге озынрак тулысынча укыйлар, шунда барырга тырышабыз. Безнең теге алып баручылар арасында шундый бер группа бар иде. Группа, WhatsApp группа, бит. Ул хәзер дә бардыр инде. Һәм шунда мин үземнең менә бу хисләр белән алар белән уртаклашасым килә. Аларга теге уразада фотографиялар җибәрәм. Булай инде иртәнге намазга бергәләшеп барып бит иртәнге намазга барасың. Анда да шуларны төшереп җибәрәм. Ләкин бу мин аңладым, монда аларның әле иманнары Алар иманлы егетләрдер инде, ләкин ул хәтле көчле булмагандыр. Һәм шунда инде алар син нәрсә һәрвакыт фотография җибәрәсең, воспринимать итмиләр. Киресенчә кире әйберләрне җибәрәләр. Әйтәм, егетләр, гафу итегез, мне с вами не по пути, да шул группадан чыгып киттем инде. Шундый хәлләр дә булгалады. Уразада мин дөресен әйткәндә мин ризыкны бәрәм инде. Минем аппетит мощный. Мине авыз ачканда, аппетит шәп инде. Кайбер чакта уйлап та куясың инде, күбрәк ашалды бугай дип әзрәк кенә уйлыйсың инде. Күп ашарга ярамый барыбер да инде. Вот, шуңа күрә мин диетага килгәндә абсолют рәвештә диетаны не соблюдаю. Шуңа күрә киңәшләр дә бирә алмыйм. Миңа калса, ураза алдыннан әзрәк кенә әзерләнергә кирәк. Чөнки менә ул берничә көн шундый баш авырта инде. Ул инде нинди ураза тотучыдан сыра бөтенсенең дә башы авырта. Миңа әйтәләр инде, бу син күп шәй эчәсең, шуңа күрә шәй эчеп йөрибез бит инде, әзрәк кенә давлениены күтәребрәк тота бит инде. Уже ураза вакытында давление төшә, шундый состояние, ул берничә көн. Аннан рәткә керәсең, нормальлаша. Гомумән инде кешенең организмы шундый ул шундый аңлатып бетергесез бит ул организм. Ул бүтән нигә яраклаша, Шуңа күрә бер ураза тотуның бер авырлыгы да юк, киресенчә ул шундый рәхәт. Иң мөһиме уразада минем хәтта диетага килүгә ансы мөһим түгел, уразада ул ничектер безне бөтенебезне дә берләштерә. Инде һәр көн ниндидер бәйрәм, аралашу, тегендә җакырга һәр көн кунакка йөреп кара, нинди рәхәт, бит. Бүтән җирдә елмаеп, кына сине каршы алалар. Кайбер җирдә күчтәнешләр дә бирәләр, тәмле ризыклар. Ул әле менә шуны ифтар вакытын көтеп аласың бит инде, бит. Менә ул һәр көн бәйрәм минем өчен. Шуңа күрә мин аны шундый көтәм һәм Алла теләсә уразаларны рәхәтләнеп тотырбыз дип ышанып калам инде. Яз көне кәйф күтәренке, үз изоляцияга ияләштек. Үстәвенә бакчаларыбызга бару мөмкинлеге дә бар. Менә ияләштек сүзен саграк куллансагыз иде. Хәтта язгы яңгыр да кәйфне бозмый. Киресенчә аңа тылсымлы төсмерләр генә өсти.
Болашақта нинди қыз принцесса буларга хыялланмый икән? Хыялландың мы? Мин королева буларга хыялландым. Ой, нәфсегез. Мультфильмнардағы ең еш ұшырый тұрған персонаж нәқ менә принцессалар екен. Сюжеті ғадәттә шундыйрак. Қыз бик шибәр. Аңа усал сихырчы төрле сынаулар җибәрә. Нәтиҗәдә шундый ук шибәр принц кызны коткара. Бу гадәттә фильм сценария. Ә чын тормышта ничегрәк икән? Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шәймуллина ачыклар. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Кайсы гына кыз скетч принцесса булырмын дип хыялланмаган. Таш матур күлмәкләр киеп, зур йөрәкле батыр егеткә кияүгә чыгарга план кырмаган. Ә бит принцессалар әкияттә балачакта гына түгел, чын барлыкта да бар. Моның берничә дәлилен беләм. Беренчесе иң җиңеле Disney принцессалары. Әгәр дә Калифорния штатының Анахайм шәһәренә сәфәр кылсагыз, биредә дистәләгән Disney әкиятләрендәге хан кызларын очратырсыз. Бу бит аниматорлар гына диярсез һәм хак булырсыз, әмма балаларга моны белми калда ярар. Шуңа да ышанган булып киләсе видео язманы карап китик. Анда кыю йөрәкле мультфильмының төп героинясы Меридага принцесса статусын биргән мизгелләр тасвирлана. Принцесса булу өчен алтын бишектә туарга я уңышлы кияүгә чыгу мәҗбүри түгел. Кемдер өчен бу яшәү рәвеше булса, кайберәүләр өчен һөнәр. Лос-Анджелес шәһәрендә яшәүче Дженнифер Мишель таҗлы тормышны үзе сайлап ала. Берничә ел театрда эшләгәннән соң принцессалар оешмасын булдыра. Монда эшләүче туташ ханымнар хан кызы булып киенеп, буалар бәйрәмнәрен ямьләндерә. Алар белән фотога төшә, төрле уеннарда катнаша. Әлеге һөнәр туташ бәйрәмнән генә торса да, бик катлаулы. Бик күп көч һәм уңай энергетика таләп итә. Дженнифер Мишельнең эш көнен бергәләп күзәтик. Американың Калифорния штатындагы Лонг-Бич каласында яшәүче Линдена бала чакта принцесса булырга хыяллана. Үскәч тә ул үз теләгеннән баш тартмый. Су астында озаклап йөзәргә өйрәнә һәм иң яраткан принцессасы Ариэльгә әверелә. Дөресрәге аның яшәү рәвешен кабатлый. Һәр хәлдә тәүлек буе су астында булмаса да, эшендә шактый йөзәргә туры килә аңа. 21-нче гасыр су анасы белән якын
Киләсе видео язманың геройлары егетләр алар принцесса булырга хыялланмаса да, бу образларга битараф түгел. Инде берничә ел курчак җыялар. Гадиләрен түгел, принцесса булганнарын һәм бик кыйммәтлеләрен. Шундый бер уенчыкның бәясе $30,000 тирәсе. Барысы да эксклюзив заказ буенча кайтартылган. Сонына килгәндә егетләр аны үзләре дә тәгаен әйтә алмый. Үзенчәлекле тупламаны күрер өчен Мария Менендес һәм Лазара Ракига кунакка барыйк. Игътибар экранга. Принцессаларның чын барлыкта булганнарына тагын бер дәлилем бар. Хөрмәтле хатын-кызлар, көзгегә карагыз әле. Кемне күрәсез? Патша бикә түгелме соң? Яле? Нәкъ үзе бит. Принцессалар көне уңаеннан үзегезне матур кием, косметика яңда прическа белән синдереп алыгыз. Ә бүгенгә менә шулар иде. Үзегезне иркәләгез, яратыгыз, патша кызы икәнлегегезне онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, бик зур рәхмәт, сәхифәң дәвамлы булсын. Ләкин тормышта син күрсәткән кадрлар кабатланмасын. Таҗлы вирус безнең тормышыбызга шактый үзгәрешләр кертте. Соңгы вазгыять белән бәйле бик күп яңа акцияләр барлыкка килде. Башта ул өйдә утыр булса, хәзер эшкә чыгасы килә дия башладылар. Компаниялар логотипларына да үзгәрешләр кертте. Бөтенесендә хәзер 50 логотиплар берләштерә. Яңалык маскаларга да үтеп керде. Ярты битне каплаган очракта аны мотор итеп капларга кирәк диючеләр дә бар. Шул уңайдан маскаларның нинди төрләре генә чыкмады. Араларында хәтта чәчәклеләре дә бар. Яз җитү белән медицина маскасын киючеләр арта. Аерылып торырга теләүчеләр монда да үз җаен таба. Аларның маскалары я кызыл, я сары, я башка төстә. Бүген без сезгә тагын да үзенчәлеклерәк маска тәкъдим итәбез. Язгы чорда кешеләр маскалар кия башлагач, безнең дә шундый идея барлыкка килде. Фотосурәт өчен эшләр өчен генә без маска эшләдек, чәчәкләр белән. Фотога төшергәч, Instagramга кешеләр заказ бирә башладылар. Без аны сатулык өчен эшләмәгән идек. Прикол өчен, хайп өчен генә эшләгән идек. Һәм кешеләргә ошап киткәч, инде яза башладылар. Маска эшләр өчен безгә фоамиран кирәк була. Фоамиран ул шундый материал, букетларны төрү өчен кагаз, чәчәкләр, әлбәттә степлер, кашы, баулар һәм клей пистолет. Шулай итеп, ике яктан без бауны эләктереп алабыз. Матурлык өчен генә киеп була. Бу маска вируслардан сакламый.
бу масканы чәчәк бәйләме белән бүләк итсәгез, якыннарыгызга икеләтә күңеле булачак. Безгә хәзер бернинди вирус та куркыныч түгел, матурлык дөньяны коткара. Мондый маскалар шәһәрдә күп түгел бугай. Май бәйрәмнәрендә Мәскәүгә барырга планлаштырган, әмма бу планнар шәл-пәрәмәй килүчеләр өчен бәлки бу видео күңелләрен төшерер, ә бәлки киресенчә күтәреп җибәрер. Чөнки хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова Мәскәүдә яшәүче журналист Илнар Байназаров белән элемтәгә чыгып, башкаланың соңгы яңалыкларын белеп, Мәскәү буенча онлайн экскурсиядә катнашты. Шагыйрь, журналист Илнар Байназаров безнең белән элемтәгә чыкты. Эшкә барган вакытта ул хәзер Мәскәүдә яши, бик текә газетада эшли. Илнар, ничек анда хәлләр? Ни хәл син үзең? Ничек анда Мәскәү? Гөлчәчәк, сәлам. Сәламнәр Казанлылар. Сәламнәр Казанга. Без Мәскәүнең иң үзәгендә, Мәскәүдә кичектереп булса да язгы көннәр менә шундый бездә булытлар. Бу Забелина урамы, Иоанна Предтеченский хатын-кызлар гыйбадәтханәсе, монастыры. Бу 16-15 гасырларда хәтта бирдә туган бина. Әлеге бина ул әлбәттә 19 гасырда да корылган һәм бу Мәскәүнең иң иске, иң олы биналарының берсе. Менә биредә күргәнегезчә Совет заманының калдыклары, чөнки Совет заманында биредә нәрсә генә булмаган, хәтта тир булган. Менә 90-нчы елларда гына бу монастырь кире монахларга кайтарылган. Сезгә бүген Мәскәүнең менә бу кырыйларын, менә бу ягын күрсәтәсе килә. Менә бүген шундый сирәк кенә кояшлы көн һәм өйдә утыру ул гөнаһка санала минем өчен. Минем эшкә барган юлым менә шундый матур җирләр аша үтә. Бу минем өчен Флоренция кисәге, Мәскәүдә менә шундый Брунеллески куполы кебек миңа хәтерләтә Флоренцияны, Италияны. Шуңа күрә мин бу җир аша үтәргә яратам һәм бу минем иң яраткан җирләрнең берсе. Европа чикләре ябылгач, минем сәфәрләрем тукталды. Мин сәфәрләрсез яши алмыйм, чөнки журналист кеше, газетада эшләүче кеше, без айна 5-6 тапкыр чит илләргә бара идек, төрле конференцияларга, төрле очрашуларга министрлар белән, һәм хәзер бу очрашулар туктагач, миңа алар җитми, миңа ирек җитми кебек. Шуңа күрә мин үзем өчен менә шундый серле Мәскәү урамнарын, Мәскәүнең Европасын, Авропасын ачарга күнектем. Һәм бу җирләр булганга күрә Мәскәү ничектер якынрак һәм сәфәрләр бу җирләрдә алай ук нык сагындырмый. Менә тагын бер кат күрсәтәсе килә сезгә. Кешеләр Мәскәүдә шактый. Апрель башындагы вазгыять белән чагыштырсак, хәзер урамнар шыгрым кеше тулы дисәк тә була. Чөнки кешеләр бигрәк тә мондый кояшлы язгы көннәрдә өйләрендә утырырга ничектер кыймый, чөнки бу язны барыбер тыйымлап өлгерәсе килә. Илнар, үз изоляция кешенең тормышын бик нык үзгәртте. Үз изоляция вакытында син нәрсәләргә өйрәндең? Мин үземнең вакытымны дөрес бүлгәләргә һәм ничектер үземнең вакытымны яратырга өйрәндем. Бу урамда шактый тыныч һәм минем сөйләшүем хәзер күкрәве кебек ишетелә биредә һәм кешеләр миннән кача. Кешеләр төрле полюслы, төрле зарядлы магнитлар кебек бер-берсеннән качарга тырыша һәм кешеләр бер-берсен 1 метр, 2 метр урап йөри. Мин дә шул исәптән. Вот. Әйткәнемчә, үз изоляция вакытында мин үз вакытымны дөрес бүлгәләргә өйрәндем. Менә шундый кичкенә сәфәрләргә дә вакыт табыла, шигырь язуга да вакыт табыла. Менә шундый матур җирләр сезгә дә алар белән бүлешәсе килә, күрсәтәсе. Хәзер Мәскәү буйлап йөрербез.
Келесі видеозма дөрес тукланучылар ішінде, моңа ирешүшеләр ішінде бик файдалы булыр. Видеозма героя Розалия Фәтхелова барни торты пешерер, бу тортның үзенчәлекле ягы, ул дөрес тукланучылар күңеленә хуш киләчәк. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән дөрес туклану рецепты буенча барни торты пешерәчәкбез. Бу тортны балалар бик яратып ашыйлар. Моның өчен безгә 50 грамм кокос сөте, 2 йомырка, 3 аш калагы какао порошогы, 2 аш калагы табигый шикәр комы, 1 чәй кашыгы камыр күперткеч, ярты чәй кашыгы ванилин, 4 аш калагы дөгөне кирәк. Буларның барысын да блендерга салып болгатабыз. Камырны махсус кондитер формасына салып пешерәбез. 20 минутка 170 градуска кадәр җылытылган мичкә куябыз. Менә безнең бисквит инде әзер. Хәзер аның өстен бизәр өчен без крем ясыйбыз. Крем өчен 100 грамм 20% каймак, 2 аш кашыгы топинамбур сиробы яисә бал кирәк. Барысын бергә блендерда болгатабыз. Безнең крем әзер. Хәзер инде тортның өстен бизибез. Рамазан айы мүбәрәк булсын, шәйләрегез тәмле булсын. Тортларны ашый-ашый, дистанцион укуга күчеп, урта гасырларны әйләнеп бер йөреп кайттык әле. Дәресне безнең әлбәттә инде Фаяз абый хуҗин алып барыр. Фаяз абый, Исәнмесез, ни хәлләрегез бар? Исәнмесез, Аллага шөкер, әйбәт кенә. Исәнлектә, саулыктамы? Әйе. Бүген без сезнең белән телефон аша гына дәрес үткәрербез. Сөйләшкән идек Әстерхан ханлыгы турында. Бүген сүз алып барырга. Әйе, Әстерхан ханлыгы турында сөйләшербез бүген. Бу якларның тарихын без күбрәк беләбез. Әстерхан тирәсендә генә бит Селитренная археологик истәлеге урнашкан. Ул Алтын Урданың башкаласы Сарай Бату хәрабәләре. Яхшы гына өйрәнелгән, казу эшләрендә 60-нчы еллардан башлап инде узган гасырның Казан археологларда катнашалар. Аннан соң соңгы елларда менә Әстерханнан 40 чакрым көньяктарак Самоделка поселогы бар. Ул әле хәзерләр чорында 8-нчы гасырда барлыкка килгән, монголларга кадәр биредә Идил болгарлары яшәгән. Казу эшләребездә безнең институт археологиядә катнаша. Без хәтта Әстерханның үзендә дә казыйбыз. Шәһәр içində казыйбыз. Монголларга кадәр хәзерге шәһәр территориясендә яшәгәннәр шул исәптән болгарларда икәнен ачыкладык инде. Гаҗәп кызыклы ачышлар. Хәзер төп темага. Алтын Урда таркалганнан соң Әстерханда мөстәкыйль ханлык үзәгенә әйләнә. Әле әйтеп китим инде 1430-нчы еллар ахырында ук Алтын Урда яшәвен әле бөтенләй туктатып бетермәгән. Әстерхан идарәчесе Мустафа үз исеменнән акча суктыра башлый, ягъни ул мөстәкыйльлеккә омтыла. Аннан соңгы ханнар инде Мәхмүд менән Касыйм, Габделкәрим вакытында бу 15-нчы гасырның 2нче яртысы була инде. Никадәр генә мөстәкыйльлеккә омтылмасыннар, күрше Ногай мирзаларының, Кырым ханнарының көчле басымын туып яшыйлар. Әстерхан бит артык зур дәүләт булмаган инде. Үз тирә күрше Әстерхан тирәсендә күпме авыллар, шәһәрләр бар, шулар гына буйсынган инде Әстерханга. Нәкъ Казандагы кебек менә. Әстерхан идарәчеләре арасында да бар Мәскәү яклылар, бар Кырым белән Ногай яклылар. Шуның аркасында сугышларда булып тора. Әлбәттә, тәхет өчен көрәш. Казан белән дус булалар, моны әйтеп китәргә кирәк. Хәтта менә 1530-нчы елларда бит инде Мәскәү белән Казан арасында сәясәт бик катлаулана.
Мәскәүгә каршы сугышлар да булып тора. Мәскәү безгә килә. Һәм шул сугышларда, Мәскәүгә каршы сугышларда Казан ханнарына, аннан хәтта Ногайларга һәм Кырым ханнарына Әстерхан атлы гаскәрләре белән ярдәм итәләр. Әстерхан ханлыгы Казан ханлыгына караганда да кыскарак гомерлерәк булып чыга. Казан ханлыгына нидер йогынты ясаучы Әстерхан ханнарын искә төшерсәк иде. Мин бер генә кешене әйтеп кит, бер генә шәхескә тукталып үтмәкче булам, әйме. Безнең тарихыбызда Әстерхан белән бәйле иң күренекле шәхес Ядегәр Мөхәммәд. Ул Касым ханның улы. Менә кызык нәрсә, 1542-1550 елларда Ядегәр Мәскәүдә урыс патшасына хезмәттә. Нәкъ хәзерге кебек инде, әйме, Мәскәү яклылар бар, шул мөстәкыйльлек өчен көрәшчеләр бар Әстерханда. 1550-дә Ядегәр Иван Грозный ягыннан хәтта Казанга сугыш белән килә. Әмма ләкин шул ук елда менә службасын калдырып Ногайларга китә. 1552 ел безнең тарихыбыз өчен фаҗигале ел. Казан өчен Кол Шәриф шушы авыр ситуациядә инде менә Иван Грозный килеп Казанны алыр дип торганда Кол Шәриф һәм ул вакытта хөкүмәт башлыгы Шапкын Отучев шакыра Ядегәрне ханлыкка. Менә соң инде без киләсе дәрестә сөйләшеп бетербез, Фаяз әфәнде. Үз изоляциясы. Мин практически әйтеп тә бетердем. Һәм әйтмәкче булам, бер генә җөмлә, әйме. Үзен бик яхшы күрсәтә, яхшы оештыручы, оборона оештыручы инде. Һәм шуңа күрә без аны бик әйбәт итеп якты хисләр белән телгә алырга тиешбез, искә алырга тиешбез Ядегәр ханны. Фаяз абый, сез шундый әйбәт укытучы, чөнки сез һәр вакыт тәнәффүс вакытында алып укытучыларны кызыксындырып дәресегезне дәвам итә аласыз. Дистанцион укуны алга таба да дәвам итәрбез. Сезгә бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык теләп, сезнең белән саулашабыз. Үзегезгә дә тамашачыларыбызга да исәнлек, саулык теләп калам. Саклагыз үзегезне. Бейік Ватан сугышы мемориал музейі яңартылганнан соң ачылып 2 атна гына эшләп өлгерә. Билгеле сәбәпләр аркасында бу музейның ишекләре дә вакытлыча ябык. Күпләр музейны безнең кебек үк күреп өлгерми. Андыйлар өчен без махсус онлайн экскурсия оештырырга булдык. Экскурсовод хезмәттәшебез Гөлинә Шәймуллина. Бүйük Ватан сугышы музей мемориалы төзекләндерү эшләреннән соң янә үз ишекләрен ачты. Үз изоляция режимы кертелү сәбәпле яңартылган экспозиция 2 атна гына эшләп кала. Манзара тапшыруның төшерү төркеме дә аны күреп өлгерми. Бүген без бу хатаны төзәтергә булдык. Музейга барып, сезнең өчен онлайн экскурсия әзерләдек. Барыгызны да зәңгәр экраннар каршына дәшәбез. Музей изменился полностью. Изменились все залы, изменилось оформление, изменилась подача. Ремонт барышында бик күп әйберләр үзгәртелде. Дизайн мәгълүматны җиткерү усуллары дисеңме, музей яңа сулыш алды. Фотозона, уен мәйданы, герой дивары өстәлде. Соңгысында чыгышлары белән ТССРдан булган сугыш каһарманнары, Советлар Союзы геройларының портретлары урын алды. Әлеге диварның сире бар. Кайбер портретлар артында геройларның шәхси әйберләре урын алды. Герой Советского Союза, у которого тоже есть личная вещь, это Симонов. Советлар Союзы герои Михаил Васильевич Симонов портреты артында аның мехлы бияләе урын алган. Самолет кабинасы жылытылмаганга күрә анда җәендә суык була. Очучыны шундый җылы бияләләр җылыткан. Михаил Симонов Мәскәү, Сталинград, Ленинград, Курск дугасындагы хәрби операцияләрдә катнашкан. Экспозиция берничә зонага бүленгән, менә бу инде фотозона өлеше, ул шушы чордагы тыл заманасын яктырта. Бу гап-гади фотыр, шул өстәлләр, сәгатьләр, күренеш. Өстәлдә хотлар, булар инде фронттан килгән хотлар, кайберләре гади справкалар, кайберләре кара тамга, бу солдатларның фронтта үлеп калганы хакында әйтелгән документлар.
Кызыл Татарстан газетасы буенда татар телендә сугыш турында язучы матбугатларның берсе һәм әлбәттә солдатларның хотлары. Аларны шушы планшеттан табып укып була. Әйтик, менә монысы Иптәш Әхтәмовтан ул биредә шундыйрак сүзләр язып калдырган. Сәлам сезгә барга диңгез сугышчылардан һәм дә офицер составыннан сәлам. Кызыл армия бу соңгы айларда бөтен фронт күләмендә зур уңышлар, дошманны юк итеп алга омтыла бара. Бу күренеш безнең файдага булачак дип яза ул. Музейның тагын бер зур өлеше сугыш чорындагы госпитальләргә багышлана. Республикабызда аларның саны 75-кә якын була. Казанда шундый 50 тернәкләндерү үзәге исәпләнелгән. Алар башкалабызның үзәгендәге зур биналарда урнаша. Әйтик, Милли музейның 3-нче катында экспозицияләр тимер караватлар белән алмашына. Биредә шулай ук яраланган солдатларны кабул иткәннәр. Когда построили Волжскую рокаду, железную дорогу, которая соединяла Сталинград и Свияж, что к нам из Казани. Волжская рокадасын, ягъни Сталинград белән Зия ярым утравын берләштерүче тимер юлын төзегәч, яраланган солдатларны Казанга күбрәк алып кайта башлаганнар. Катлаулы операциялар ясалганы билгеле. Дәваланучыларның зур өлеше аякка басып, янә фронтка китүләре мәгълүм. Музейда госпитальләрдә ясалган фотосурәтләр, табибларның эш кораллары, яралардан чыгарылган пуля, кыйпылчыклар саклана. Бөек Ватан сугышы музей мемориалы буенча онлайн экскурсиябез тамам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Тапшыруны Бөек Ватан сугышы каһарманы герой Петр Гавриловны искә алу белән дәвам итәрбез. Аның хөрмәтенә Казанның Яңа Савин районында урнашкан урам аталган. Легендар якташыбыз Питрәш районында туып үскән көрәшче егете Петр Гавриловны белмәгән кеше юктыр. Казан, Иркутск, Брестск, Краснодар шәһәрләрендә һәм Питрәш авылында бер урамга аның исеме бирелгән. Бүген без Советлар Союзы каһарманы исемен йөртүче Гаврилов урамында. Хәрби академия тамамлап кайткан майор Петр Гаврилов Брест шәһәре янындагы Шик буе заставасына командир итеп билгеләнә. Сугышның беренче минутларында ук гарнизон тоташ ут эчендә кала. Немецларның планы буенча Брест крепостен инде беренче көнендә ук яулап алырга кирәк була. Әмма безнең солдатларның геройларча көрәшүе бу планны булдырмый кала. Яшь командирга көчле һөҗүмгә каршы оборона оештырырга туры килә. Брест крепостендагы батырлыклары турында соңрак фильмда дөнья күрә. Петр Гаврилов фашистлар тоткынлыгына эләгә. Әсирлектә булучыларга ул чакта нинди караш булганлыгын яхшы беләбез. Гаврилов та сугыштан соң 1000 төрле каршылыкларга очрап, Краснодарга барып урнашырга мәҗбүр була. Краснодарда аны язучылар Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнүчеләр исәп таба. Петр Гаврилов батырлыгы бөтен илгә мәгълүм була. Аңа Советлар Союзы герое исеме бирелә. Еллар узгач, аның исеме белән урамнар, мәктәпләр атыла башлый. Туган авылы Питрәш районы Әлбәдин авылында Петр Гавриловка багышланган музей да бар. Казанның Яңа Савин районындагы бер урамда Гаврилов исемен йөртә. Ул Чистай, Әмирхан, Ямашев, Чуйков һәм Мил урамнары аша үтә. Вахитов, Совет, Яңа Савин белән авиатөзелеш районнарында берләштерә дисәң була. Якташ геройларыбызны онытмыйк. Әлеге урамнар буйлап атлаганда, аларның батырлыгы турында тагын бер кат уйланыйк. Үз изоляция дәвам иткән кебек безнең тапшыру да үз эшен дәвам итә. Саулармысыз, хөрмәтлеләребез. Әмма беренчесеннән аермалы буларак аның тәмамлану сәгате билгеле. Өстәвенә беренчесенә караганда икенчесенең дәвам итүе күпкә кулайрак. Тапшыруның икенче өлешендә дә файдалы мәгълүматлар күп булыр. Экспозиция берничә зонага бүленгән, булса инде фотозона өлеше ул шушы чордагы тыл заманасын яктырта. Гөлинә Шаймуллина Бөек Ватан сугышы мемориаль музеена онлайн экскурсияга чакыра. Ничеганда хәлләр, нихәл син үзең, ничеганда Мәскәү? Чит илләрдә һәм Россиянең башка шәһәрләрендә яшәүче якташларыбыз белән элемтәне югалтмыйбыз. Мәскәүдә яшәүче шагыйрь, журналист Илнар Байназаров белән Гөлчәчәк Шәйхетдинова аралашты.
Охшаш сүзләрне бутау сөйләмебездә очрый торган иң еш хаталарның берсе. Алышынды белән алмашынды сүзләрен дөрес кулланасыгыз килә икән, филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин сабакларын тыңлау кирәк. Сөйләмебездә шулай ук алышынды һәм алмашынды дигән сүзләрне бутау күренешләре очрап тора. Булар яңгырау ягыннан ниндидер охшашлыкка ия булсалар да, мәгънә ягыннан бөтенләй төрле сүзләр. Менә аларны мисаллар нигезендә карыйк. Алышынды. Билгесез солдат кабре янындагы сакчылар алышынды. Бу очракта без бер сакчы урынына икенче сакчының килеп басуын аңлыйбыз. Ягъни, теге мактаулы сакта торган солдат үзенең урынын яңа гына килгән солдатка бирде. Димәк, урыннары алышынды. Агрофирма җитәкчесе белән җирле үзидарә башлыгы урыннарын алышындылар. Ягъни берсе икенчесенең вазифаларын башкарырга киреште. Менә бирде дә без ике кешенең ниндидер бер килешү нигезендә бер-берсенең урыннарын алуларын һәм вазифаларын башкаруларын аңлыйбыз. Инде хәзер менә мондый мисалны китерик. 1960 елның 1 майында самолет белән безнең илчекләрен бузган Америка очучысы бер күренекле сәяси эшлекле белән алмашынды. Менә монда инде бу очракта әлеге кешеләр үзләре ризалыклары белән түгел, бәлки ниндидер мәҗбүрият рәвешендә дәүләт тарафыннан алмаштырылганнар. Күрәбез, алышыну, алмашу сүзләренең мәгънәләре бер-береннән нык аерыла. Алар безнең үз сүзебез, кануни сүзләребез, аларны кулланырга кирәк, ләкин инде урынын белеп. Рәхмәт. Фотоби үзегезгә рәхмәт. Без дә инде бер сюжет белән икенче сюжетны алмаштырып, тапшыруны дәвам итәбез. Онлайн концертларга уку йортларында кушыла. Казан кооператив институты ректоры Алсу Набиева шундыйларның берсе хакында сөйләр. Алсу ханым, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Алсу ханым, Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге Әлки якташлары җәмгыяте белән онлайн концертлар үткәрә дип ишеттек. Бу нинди концертлар һәм аларны ничек карап була? Biz bu онлайн концертлары проектын Әлки районы якташлар җәмгыяте һәм Казан кооперация институтының татар мәдәният үзәге белән берлектә башкарабыз. Бөтен дөньяда сибелгән татарлар, Россия татарлары, якташлар җәмгыяте безнең концертларыбызны яратып карыйлар. Бу онлайн концертлар сериясе безнең Матактан башланды. Ринас Шигапов һәм Фәнис Калимуллин башлап җибәрделәр. Аннары инде безнең халык артисты Резида Төхватуллина, Нияз Җәләлов, Мирсәет Сунгатуллин бу концертларга кушылдылар. Без бу концертларны үз изоляциядә булган татар халкыбызга рухи ярдәм буларак һәм терәк өчен бүләк итәбез. Күреп торабыз, якташлар җәмгыяте бик актив, тагын нинди чаралар үткәрәсез? Төрле проектлары дәвам итә. Мәсәлән, без 26 апрельдә безнең бөек Габдулла Тукаебызның туган көнендә аңа багышланган, аның туган көненә багышланган зур бәйрәм уздырдык. Безнең Европада яшәүче татарларыбыз, Германия, Бөек Британия, Италия, Төркиядә яшәүче, Казахстанда яшәүче татарларыбыз кушылды шушы проектка. Барысы да Габдулла Тукайның шигырьләрен сөйләделәр. Россиядә төрле төбәкләрдә яшәгән татарлар
татарлар. Сахалиннан башлап Калининградка хәтле. Төрле шәһәрләр Омск, Уфа, Магнитогорск, Чиләбе татарлары кушылды. Безнең гомумән Татарстанда яшәүче татарлар Казанда, Әлмәттә, Балык бистәсендә һәм әлбәттә безнең якташларыбыз Әлки районы татарлары. Мин Әлки районы якташлык җәмгыятенең рәисе буларак якташларыма рәхмәтемне белдерәсем килә. Чөнки безнең якташлар җәмгыятенең әгъзалары, артистларыбыз башлады бу проектны. Ә соңыннан инде башка райондагы артистлар да кушылды шушы проектка. Алдагы безнең чарабыз 7 май көнне без безнең бөек әдибебез Нәби Дәүлигә багышланган бәйрәм уздырабыз һәм аңа багышланган һәйкәлне Базарлы Матакта Нәби Дәүли исемендәге гимназия алдында ачачакбыз. Бу трансляция безнең якташлар җәмгыятенең Instagram аккаунтында узачак. Сәгать 11-дә барыгызны да чакырабыз һәм барыгызга да исәнлек, саулык телибез. Бөек Ватан сугышының бәйрәме алдында бөтен ветераннарыбызга рәхмәт әйтәсебез килә. Аларга исәнлек, саулык телисебез килә һәм алар безнең мирасыбыз. Без сезнең эшләгән кахраманлыгыгызны, сезнең эшләгән менә бу бөек Ватан сугышындагы җиңү бәйрәмендәге паегызны бик каты хөрмәт итәбез һәм дә киләчәк буыннарга аңлатып, сөйләп бирербез дип өметләнәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Хәзер чарада катнашыр өчен хәтта өйдән дә чыгырга кирәк түгел. Бары тик интернет булу гына зарур. Холкына туры килгәнгәмсең, аңа һәр вакыт малай рольләре ләгә. Курчак театрына ул балачактан гашыйк. Аның өчен ул сихри мизгелләр булган. Шүрәле, тара гурлаган малай, бүре, Байбулат. Бу һәм башка образлар сезнең күз алдында җанланыр. Мин шук малай, шаян малай. Беләсегез килсә, мин су анасының алтын торагын суктым. Үзем авыл кызы бит инде. Авылда без һәр вакытта табигатьтә, урамда үскән балалар. Шуннан да белмим мин малайлар сыйфатларын алганмын микән инде. Килгәчтә Шымбайны миңа бирделәр, Шымбайны сөйләдем мин. Аннан соң спектакльләрдә китте малайлар, Байбулат, Шәпи, ул теге алтын таракны урлаган малайларны белмим. Яхшы гына килеп чыга дип әйтәләр, малайны. Менә биредә дә минем малайларым утыр әле, күршәкләрем. Елгыр, бу минем бигрәк тә батыр малай образы, елгыр аны да менә әле быел гына анысына тавыш бүләк иттем. Капкысыл, янып тора. Аны капкан бүренең хәтере, күңеле яктыра. Мин үзем Камытамагы районында, Олы Карил авылында туган кыз. Мин шаян кыз, шук кыз. Безнең авылга курчак театрлары еш дип әйтә алмыйм, килгәлиләр иде. Ну, алар минем өчен бөтенләй ул сихри нәрсә иде. Спектакльне карап утырасың да соңыннан чыгып булар төзелешеп, курчаклары белән баш иделәр. Менә бу курчак белән идарә итү ачыктан ачык зритель алдында минем өчен вообще сихри нәрсә булды. Ничек алар шулай итеп башларын итерделәр, үзләре дә чыгып, вот это да дип минем исем киткәнем. Икирәк бит мин шул ук артистлар белән бер сәхнәдә, бер театрда хезмәт итү бәхетенә ирештем. Тукта, кара әле. Барысы да рәхәтләнеп иде калдылар. Мин җүләр, шундый авыр эшне үтәүне үз өстемә алдым бит. Җүләр мин, җүләр. Театр училищесында укып биргәндә, ул безгә еш кына кунакка кайта иде. Һәм шулай минем бер туган абыем белән дуслашып киттеләр, яратышып киттеләр, һәм ул безнең киленебез булды. Юбилейе! Туктале Шымбай. Мин дә бер-ике сүз әйтим әле. Әйтегез инде, әйт, ярар әйтегез. Менә Фәнзилә белән мин бик күп еллар театрда хезмәт иттем. Аның уйнаган рольләре, образлары миңа бик якын. Килен буларак та ул минем әтиәниемне, туганнарымны шуның хәтле якын күрде. Ул безнең әле яхшы педагогыбыз да. Фәнзилә ул эксклюзивный артистка дип әйтәсем килә. Универсальный. Аның күңеле шуның хәтле йомшак. Менә шушы театрда даган
яшьләр кигән яшь артисткаларны ул инде үз канаты астына алып, аларны өйрәтә. Әсәребездә малайлар роле бар икән име? Фәнзиләгә аңа көнчеләр юк иде. Аңа көндәшләре юк. Ник дигәндә, һәр бер малайны уйнаучы гомер буе малайларны уйнап килүче артист ул име. Аның кебек иттереп ул малайларны беркем дә уйный алмый. Таныдыгызмы мине? Яшал, мин Шуралы. Илдус Насыкович турында ул инде минем өчен бөтенләй теге җир катламнарын алсаң, аерым бер катлам булып ята. Әгәр дә шундый срезны алып карасаң, менә әйме, аерым катлам, ул бөтен нәрсәгә өйрәткән кеше. Курчак театрына, Курчакны җиртергә, гомумән менә бу Курчак театрына мөкиппән иткән кеше. Син шулай булганда гына үзеңне бөтенләй ем белән театрга тапшыра аласың. Италиядәге Де Филиппо Марионетта театры хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова белән элемтәгә чыкты. Театр труппасы белән Гөлчәчәк мәркәзебез Казанда узучы театраль фестивальләрнең берсендә танышкан булган. Hello, Russian friends. Ciao, доброе утро. Доброе утро. Италиядан Де Филиппо Марионетта театры, ягъни Ремо белән Рода, Казанга Шымбай фестка килгән иде. Башта фестивальдәге чыгышларын искә төшереп китик әле. The situation in Italy is very difficult because everybody stays in the house in the north of Italy. Италиядә хәл авыр. Италиянең төньягында күп кеше үлде. Хәбәрләр бик күңелсез, күпләр хастаханәдә. Бөтен кеше өйдә. Кеше эшкә йөрми, яисә өйдә утырып эшли. Мәктәпләр, университетлар ябык. Yeah. But we are lucky because we stay in a little town in the center of Italy. Без Италиянең үзәгендәге бер кечкенә шәһәрдә яшибез. Коронавирусның бер генә очрагы булды монда. Ул кеше инде дәваланды. Без дә өйдә. Әмма безгә бәхет елмайды. Остаханәбез бик якында. Biz яңа шоуга әзерләнәбез. Менә бер яңа курчакны күрсәтәбез. Рота бу. Proto is the new puppet for for a new show, and this is our Менә безнең остаханә. The puppet where we work, and then more puppet, and this is the mirror. We practice in front. And over there, in the corner. Менә монда пешмакта Шумбай фест сертификатлары. Бу балалардан торган жюри белән фотография. And the beautiful picture with the jury, the children jury. Шумбай фестны итальяннар үзләре дә җылы хатирә итеп искә ала. Без дә аларның театрын оныта алмас булдык. We hope in Russia you are well. Yes, we hope the situation is not so bad and that you have it under control and everyone is calm and creative. Россиядә дә хәл яхшы якка үзгәрсен, авыручылар терелсен, бөтен дөньяда да хәл яхшырса иде. Кысып-кысып кочаклыйбыз сезне. Без Россияны яратабыз һәм сезгә тагын килербез. We love Russia and we hope we can travel again in Russia soon. Да. Good luck. Good luck. Доброе утро. Спасибо. Спасибо. Türkiye, Avstriya, Avstraliya, Finlandiya bu илләрдә яшәүче иҗади милләттәшләребезне нәрсә берләштерде? Бу юлы бик шагыйребез Габдулла Тукай иҗаты киләсе видеоязмада кешесе дә, олысы да сәләтләрен Тукай шигырьләре аша җиткерер. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул.
Кешеләргә сиреңне сөйләмәс бул. Эшеңдә нәрсә яңганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең егыла, үзең көл. Габла Тукай киңәш шигыре. Бу көннәрдә бөтен дөнья бөек шагыйрыбыз Габла Тукайыбызның шигырьләрен искә төшерде. Төрле флешмобларда катнашты. Шулай ук Татарстан яшьләре иҗтимагый хәрәкәте социаль челтәрләрнең берсендә Габла Тукайның үз битендә барлыкка китерде. Аккаунтта берничә фото урнаштырылган иде. Һәр фото астында Габла Тукай шигырьләреннән өзекләр бирелгән. Тукайыбызны туган көне белән киләчәктә бик күп илләр сәхнәсен яулаучы Зөбәйдә Гәрәева да котлады. Хөрмәтле тамашачылар, Габдулла Тукай туган көнне Камал исемендәге балалар театрына килүегез өчен тирән ихтирам белдерәбез. Үз изоляция спектакле күңелләрегезгә хуш килүен телибез. Эй, сабыйлар, эшләгесез. Йомыкадасы нәрсә, эш агач һәр вакытта бик юмарт китерер җир. Эй, сабыйлар, эшләгесез. Йомыкадасы нәрсә, эш агач һәр вакытта бик юмарт китерер җир. Эй, туган көнең белән. Туган көнең белән. Туган көнең белән. Туган көнең белән. Социаль челтәрләрдә бик күпләр Габла Тукайны укыйбыз дигән марафонга кушылды. Төркиядә яшәүче татар кызы Айгөл Гали да флешмобка кушылды. Ул Истанбул балконыннан туган тел җырын яңгыратты. Үз-үзеңне изоляциялау вакыты булуына карамастан дөньяның төрле почмакларында яшәүче музыкантлар берләшеп Габла Тукайның туган тел җырын башкарды. Кырымнан Әнвәр Измайлов, Финляндиядан Денис Бәдретдин, Динә Ясмин, Австриyadan Айгөл, Зөлфия Вәлиева, Австралиядан алар башкаруында туган тел җыры. Сез дә кушыла аласыз. Тукай заманында безнең якларга килеп җитте микән, юк микән әйтә алмыйм, ләкин бүгенге көндә ул бездә дә бик популяр. Һәм шул хакта без Әлфия Бер белән видеоэлемтәдә аралашырбыз. Ул йога инструкторы. Исәнмесез, үз изоляциядән ни эшлисез һәм менә өйдә утырып та үзеңне формада ничек тотарга? Бик шатмын сезне ишетүгә. Минем самоизоляция авылда бакчада үтә. Моннан тыш Кытай һәм хинди телләрен өйрәнергә өлгерәм. Һәм иртәнге сәгатьләрем йога белән башлана. Йога күңелгә, сәламәтлеккә, нервы системасына бик яхшы йогынты ясый. Безнең өчен дә, безнең тамашачылар өчен дә берәр күнегү күрсәтсәгез иде. Хөрмәтле тамашачылар белән бер сулыш күнегү белән бүлешәсем килә. Аның өчен бары тик 5 минут кирәк. Бармакларны шулайтып куябыз. Арка туры. Баш бармак белән иң башта ябабыз. Уң яктан. Сулышны чыгардык сул яктан. Сулышны алдык сул яктан. Имән бармак белән яптык сул яктан. Сулышны чыгардык уң яктан. Сулышны алдык
уң яктан. Шулай итеп 20 мәртәбә әкрен генә ясыйбыз. Нервы системасынагы сәламәтлек көчәя һәм күңел күтәренкелеге гел янәшәдә була. Күңелдән барчагызга кырыштай нык сәламәтлек, җан сихәте, җан тынычлыгы телим. Бар борчуллар, ширләр бик тиз үтсен. Безнең сәламәтлек безнең кулда. Әйдәгез бергәлә саклыйк сәламәтлекне. Әлфия табигать кочагында, кышлар сайрый, монда телисеңме, теләмисеңме тынычланасың. Әйе, Әлфиягә рәхмәт әйтеп, аның кебек яшәүебезне без хәтта тапшыруда да дәвам итәрбез. Һава торышы белән танышып. Кыскача гына әйтәм. Һава торышы белән танышып. Афәрин. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда аяз көн 23 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама яршылы Алабугада температура 25 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида аязучан болытлы һава җылылык 26 градус. Төньяк-көнбатышта Арча Кукмара Балтачта шулай ук эссе 27 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар буай Чүпрәледә болытлы 25 градус. Чистан Урлатмады Ширмешәндә 26 градуска кадәр җылы була. Алдагы көннәрдә шулай ук җылы һава торышы саклана. Башкалабыз Казанда аяз көн, көндез 25-27 градус җылы. Җил көнбатыштан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 41%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз. Яз көне кәйф күтәренке, үз изоляцияга ияләштек. Үстәвенә бакчаларыбызга бару мөмкинлеге дә бар. Менә ияләштек сүзен саграк куллансагыз иде. Хәтта язгы яңгыр да кәйфне бозмый. Киресенчә аңа тылсымлы төсмерләр генә өсти. Май бәйрәмнәрендә Мәскәүгә барырга планлаштырган, әмма бу планнар шәл пәрәмәй килүчеләр өчен бәлки бу видео күңелләрен төшерер, ә бәлки киресенчә күтәреп җибәрер. Чөнки хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова Мәскәүдә яшәүче журналист Илнар Байназаров белән элемтәгә чыгып, башкаланың соңгы яңалыкларын белеп, Мәскәү буенча онлайн экскурсиядә катнашты. Шагыйрь, журналист Илнар Байназаров безнең белән элемтәгә чыкты, эшкә барган вакытта. Ул хәзер Мәскәүдә яши, бик текә газетада эшли. Илнар, ничек анда хәлләр, ни хәл син үзең, ничек анда Мәскәү? Гөлчәчәк, сәлам, сәламнәр Казанлылар, сәламнәр Казанга. Без Мәскәүнең иң үзәгендә, Мәскәүдә кичектереп булса да язгы көннәр менә шундый бездә болытлар. Бу Забелина урамы, Иоанна Предтеченский хатын-кызлар гыйбадәтханәсе, монастыры. Бу 16-15 гасырларда хәтта биредә туган бина,
Әлеге бина ул әлбәттә 19 гасырда да корылган һәм бу Мәскәүнең иң иске, иң олы биналарының берсе. Менә биредә күргәнегезчә Совет заманының калдыклары, чөнки Совет заманында биредә нәрсә генә булмаган, хәтта тир булган. Менә 90-нчы елларда гына бу монастырь кире монахларга кайтарылган. Сезгә бүген Мәскәүнең менә бу кырыйларын, менә бу ягын күрсәтәсе килә. Менә бүген шундый сирәк кенә кояшлы көн һәм өйдә утыру ул гөнаһка санала минем өчен. Минем эшкә барган юлым менә шундый матур җирләр аша үтә. Бу минем өчен Флоренция кисәге, Мәскәүдә менә шундый Брунеллески куполы кебек миңа хәтерләтә Флоренцияны, Италияны. Шуңа күрә мин бу җир аша үтәргә яратам һәм бу минем иң яраткан җирләрнең берсе. Европа чикләре ябылгач, минем сәфәрләрем тукталды. Мин сәфәрләрсез яши алмыйм, чөнки журналист кеше, газетада эшләүче кеше, без айна 5-6 тапкыр чит илләргә бара идек, төрле конференцияларга, төрле очрашуларга министрлар белән, һәм хәзер бу очрашулар туктагач, миңа алар җитми, миңа ирек җитми кебек. Шуңа күрә мин үзем өчен менә шундый серле Мәскәү урамнарын, Мәскәүнең Европасын, Авропасын ачарга күнектем. Һәм бу җирләр булганга күрә Мәскәү ничектер якынрак һәм сәфәрләр бу җирләрдә алай ук нык сагындырмый. Менә тагын бер кат күрсәтәсе килә сезгә. Кешеләр Мәскәүдә шактый. Апрель башындагы вазгыять белән чагыштырсак, хәзер урамнар шыгрым кеше тулы дисәк тә була. Чөнки кешеләр бигрәк тә мондый кояшлы язгы көннәрдә өйләрендә утырырга ничектер кыймый, чөнки бу язны барыбер тыйымлап өлгерәсе килә. Илнар, үз изоляция кешенең тормышын бик нык үзгәртте. Үз изоляция вакытында син нәрсәләргә өйрәндең? Мин үземнең вакытымны дөрес бүлгәләргә һәм ничектер үземнең вакытымны яратырга өйрәндем. Бу урамда шактый тыныч һәм минем сөйләшүм хәзер күкрәве кебек ишетелә биредә һәм кешеләр миннән кача. Кешеләр төрле полюслы, төрле зарядлы магнитлар кебек бер-берсеннән качарга тырыша һәм кешеләр бер-берсен 1 метр, 2 метр урап йөри. Мин дә шул исәптән. Вот. Әйткәнемчә, үз изоляция вакытында мин үз вакытымны дөрес бүлгәләргә өйрәндем. Менә шундый кичкенә сәфәрләргә дә вакыт табыла, шигырь язуга да вакыт табыла. Менә шундый матур җирләр сезгә дә алар белән бүлешәсе килә, күрсәтәсе. Хәзер Мәскәү буйлап йөрербез. Бейік Ватан сугышы мемориал музейі яңартылғаннан соң ашылып 2 атнағын эшләп өлгерә. Билгеле сәбәпләр аркасында бу музейның ишекләре дә вакытлыча ябык. Күпләр музейны безнең кебек үк күреп өлгерми. Андыйлар өчен без махсус онлайн экскурсия оештырырга булдык. Экскурсовод хезмәттәшебез Гөлинә Шәймуллина. Бөек Ватан сугышы музей мемориалы төзекләндерү эшләреннән соң янә үз ишекләрен ачты. Үз изоляция режимы кертелү сәбәпле яңартылган экспозиция 2 атна гына эшләп кала. Манзара тапшыруның төшерү төркеме дә аны күреп өлгерми. Бүген без бу хатаны төзәтергә булдык. Музейга барып, сезнең өчен онлайн экскурсия әзерләдек. Барыгызны да зәңгәр экраннар каршына дәшәбез.
Музей изменился полностью. Изменились все залы, изменилось оформление, изменилась подача. Ремонт барышында бик күп әйберләр үзгәртелде. Дизайн мәгълүматны җиткерү усуллары дисеңме, музей яңа сулыш алды. Фотозона, уен мәйданы, герой дивары өстәлде. Соңгысында чыгышлары белән ТССРдан булган сугыш каһарманнары, Советлар Союзы геройларының портретлары урын алды. Әлеге диварның сире бар. Кайбер портретлар артында геройларның шәхси әйберләре урын алды. Герой Советского Союза, у которого тоже есть личная вещь, это Симонов. Советлар Союзы герои Михаил Васильевич Симонов портреты артында аның мехлы бияләй урын алган. Самолет кабинасы жылытылмаганга күрә анда җәендә суык була. Очучыны шундый җылы бияләйләр җылыткан. Михаил Симонов Мәскәү, Сталинград, Ленинград, Курск дугасындагы хәрби операцияләрдә катнашкан. Экспозиция берничә зонага бүленгән, менә бу инде фотозона өлеше, ул шушы чордагы тыл заманасын яктырта. Бу гап-гади фотор, шулык өстәлләр, сәгатьләр, күренеш. Өстәлдә хотлар, булар инде фронттан килгән хотлар, кайберләре гади справкалар, кайберләре кара тамга, бу солдатларның фронтта үлеп калганы хакында әйтелгән документлар. Кызыл Татарстан газетасы, бу инде татар телендә сугыш турында язучы матбугатларының берсе, һәм әлбәттә солдатларның хотлары. Аларны шушы планшеттан табып укып була. Әйтик, менә монысы Иптәш Әхтәмовтан ул биредә шундыйрак сүзләр язып калдырган. Сәлам сезгә барга диңгез сугышчылардан һәм дә офицер составыннан сәлам. Кызыл армия бу соңгы айларда бөтен фронт күләмендә зур уңышлар, дошманны юк итеп алга омтыла бара. Бу күренеш безнең файдага булачак дип яза ул. Музейның тагын бер зур өлеше сугыш чорындагы госпитальләргә багышлана. Республикабызда аларның саны 75-кә якын була. Казанда шундый 50 тернәкләндерү үзәге исәпләнелгән. Алар башкалабызның үзәгендәге зур биналарда урнаша. Әйтик, Милли музейның 3-нче катында экспозицияләр тимер караватлар белән алмашына. Биредә шулай ук яраланган солдатларны кабул иткәннәр. Когда построили Волжскую рокаду, железную дорогу, которая соединяла Сталинград и Свияж, что к нам из Казани. Волжская рокадасын, ягъни Сталинград белән Зия ярым утрауын берләштерүче тимер юлын төзегәч, яраланган солдатларны Казанга күбрәк алып кайта башлаганнар. Катлаулы операциялар ясалганы билгеле. Дәваланучыларның зур өлеше аякка басып, янә фронтка китүләре мәгълүм. Музейда госпитальләрдә ясалган фотосурәтләр, табибларның эш кораллары, яралардан чыгарылган пуля, кыйпылчыклар саклана. Бөек Ватан сугышы музей мемориалы буенча онлайн экскурсиябез тамам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Иртәгә тапшыруыбыз эфирга чыгачак, карамыйча калмагыз. Луиза, гафу ит, кызганыч, ләкин синнән башка гына. Үз изоляциядә утыру миңа яңа мөмкинлекләр, яңа шөгыльләр бирде, яңа сәләтләремне ачты. Бүген без сезнең белән ифтарга бик тәмле ризык әзерләячәкбез. Үлем икән үкенечле түгел. Бу үлемне миңа килүе, бик җыруы ватан өчен сугыш кырларында үлүе. Май бәйрәмнәрен сәламәтлеккә зыян китермичә генә үткәрик, ягъни үз изоляция шартларын бозмыйча, кагыйдәләрне үтәп, битлек һәм дистанция турында онытмыйча. Ярар инде, ярар. Манзара тапшыруның иҗат төркеме сабыр һәм җаваплы булырга чакыра. 2 сәгать дәвамында сезнең белән әлеге афәткә каршы көрәшүче һәм аның бетүен теләүче Манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиз Закиров белән Алмаз Гәрәев иде. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Дистанция, метр ярым.